Менә бу мәчет булмаганда ул безгә мәчет урынына торды. Азанны чыгып әйтәбез ни белән ана урында куйган рупорлар куйган шушы нигә шушында рупорлардан авылга ишетелеп микрофон аша. Мәчетсез калса да Бикүле халкы динсез тормый һәм бу мизгелләрне якынайту өчен күп тырыша. 2 ел дигәндә авылның иң матур урынына яңа мәчет калкып чыга. Мондый шатлыклы көннәрне күрү өчен һәркем хәленнән килгәнчә өлеш кертә. 2-300 сум бирүчеләр дә, ярты пенсияләрен тапшыручы өлкәннәр дә аз булмый. Шатланабыз. Аллага шөкер, авылыбызда мәчет булды. Бик матур бик әйбәт, Аллага шөкер, шуны файдалайбыз инде. Ходаем гомергә шулай булсын инде. Калган яшьләрдә шулай рәхәт итүсеннәр инде. Бик кызганыч булды. Инде вәдәле шушы көнне насыйп иткән зур шатлык. Искесе урыннан торганда мәхәббәт иткәннәр барыбызга да Аллаһ рәхмәт яусын. Күп өлеш керткәннәр һәркайсы. Халык булышмаса, хөкүмәт тарафыннан да ярдәм булмаса, мондый хәлгә ирешә алмыйды. Тамчынан күл җыела ди халык, ә бу очракта 5 миллион сум җыела. Чынлап та яңа мәчетле булу теләге авыл халкын бик берләштерә. Матди ярдәм күрсәтү генә түгел, төзелеш эшләрендә алар тулысынча үзләре башкарып чыга. Бер безгә тегелек хәлдә килгәнчә булышты инде. Авыл халкы бердәм булмаса, монда мәгамәт мәчет булмаган булыр. Бу көнне Бикүлеләрне һәм биредә туып үсеп, хәзер инде төрле якларга таралган, әмма шундый чарадан читтә кала алмаган барлык кунакларны котлаучылар күп булды. Әйтелгән теләкләрнең барысы да диярлек бер нәрсәгә кайтып калды. Мәчет буш тормасын, көндә манарасыннан изге азан тавышы ишетелсен, биредә балалар дини белем алсын. Ә моның өчен яңа мәчеттә бар шартлар тудырылган. Яңадан мәчетле булу бу бик зур дәрәҗә. Алла каршында һәм минемчә халык Алла Тәгаләнең сынауларын үтеп, менә бүген шушыны без тантаналар рәвештә бәйрәм итәбез. Тантанада мәчет булсын өчен янып киеп йөргән кешеләр исемнәре аталып, аларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Авыл халкы белән беррәттән аның язмышына, киләчәгенә битараф булмаганнар зур матди ярдәм күрсәтә. Шуларның берсе үзе дә шушы авыл егете Хәлил Исмәгыйлев. Шунда уйнап, менә шушы 100 еллык мәчетнең янында күл бар иде, күлдә су куенып, роза вакытларында, гаит тәравихларына килеп шушы иске мәчеттә тыңлап үскән малайлар. Менә 3 ел элек мәчет янып киткәч, беренче собраниегә алып кайтып, үзебезнең күңелгә салып, мәчет булырга тиеш безнең авылда дип, безнең авылның нуры, шуны күңелгә салып, менә булышырга тырыштык. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә мәчетебезне төзеп, булышып, менә бүгенге көндә без аны ачабыз. Аллаһ Тәгалә бөтенебезгә дә иман нуры биреп, шушы мәчетләрдә җырып, гомерләр, саулыклы гомерләр бирсен. Хәлдән килгәнне булыштык. Монда инде бит халык кичи белән күп халыкның кичи күп керде инде бу мәчеткә. Бездә хәлдән килгән матди ярдәм күрсәттек. Булай мәчет бик матур, Аллага шөкер. 100 еллык тарихы булган мәчет, тагы 100 елдан артык булган. Тагы 100 ел гына тормасын, күп 100 еллар торсын, халыкка хезмәт итсен. Бикүле мәчете райондагы иң борынгы мәчетләрнең берсе була. Аны югалту авыл халкын кайгыга сала. Әмма бу сынауларны лаеклы үткән Бикүлеләр Рамазан ае кергәндә яңа мәчетле булуны Аллаһның шиксез рәхмәте дип саный. Мәчетне салуга түгел, инде мәчетебезне Аллаһның рәхмәте, шулай спонсорлар ярдәмендә, халык ярдәмендә алып барырга да ярдәм итеп булсын, шушы мәчеттә һәр вакытта 5 вакыт намаз укылсын, азан әйтелсен, иман нурлары бу Бикүле авылына сүнмәсен иде. Тәкбир әйтеп җыйнаулашып яңа мәчеткә аяк басу бәйрәмнең иң көтелгән минутлары җитте. Аннары бергәләп өйлә намазы укылды. Ә кичә яңа мәчет эчендә тәүге тәравих намазы укылып, Бикүлеләр изге Рамазан аен каршылады.